Күрдеңме? Мәрьям бүген икеле алачак. Ул бу кагыйдәне белми. Туктале. Син ашыкма. Хаталарны һәр вакыт төзәтеп була. Ә сезнең йорт хайваннары бармы? Бар. Ә кем? Безнең итебез бар, Акбай кушаматлы. Карале, Мәрьям, син кем дигән сорауны бирдең бит? Татар телендә кем дигән сорау бар тик кешегә карата гына кулланыла. Ә барлык җан ияләре, этләр, песиләр, кошлар, бөҗәкләр барысы да нәрсә дигән сорауга җавап бирәләр. Шулай ук өстәл, китап, шулай ук нәрсә. Хәзер мин әйтәм, син миңа җавап бирергә тырышып кара әле. Егет, Кем? урам, Нәрсә? тәрәзә, Нәрсә? апа, Кем? куян, Нәрсә? үрмәкүч, Нәрсә? бөҗәк, Нәрсә? малай, Кем? елга, Нәрсә? шәһәр, Нәрсә? йорт. Нәрсә? Булдырдың. Афәрин. Рәхмәт. Татар телендә кем дигән сорау бары тик кешегә карата кулланыла. Кем? Әни. Кем? Күрше. Кем? Очучы. Ә калган җан ияләренә һәм предметларга нәрсә дигән сорау куела. Нәрсә? Бәлеш. Нәрсә? Тукран. Нәрсә? Бурсык. Күрдегезме, дуслар? Хаталардан курыкмагыз, ә кагыйдәләрне онытмагыз.